أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي خلارس نشك الحمد لله نشك onda derslerge yürüge Yaxşı mı? Elhamdülillah. Jeykini avraktır yürüge derslerge. Jeykini unutpaka işler başlanmadı hali. Değil mi? Baka bakşa yok hali. Buna başlıyoruz inşallah. Allah Teala ayta Kur'an-ı Kerim'de Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâr leâyâtin liulil albâb. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار Ali İmran suresinde Allah Teala ayta Düsüktədiyi köklərinin ham yerinin barlıqqa kelündə tün bilən günün alaşığında bir köp ayetler, mucizeler vardı. Koysaları diye Allah Teala'nı iska düşürerler, baskan kilir, oturgan kilir, yatkan kilir. Hem uyliler, fikirliler diye köklerinin hem yerinin barlıqqa kelündə diye Allah Teala ayta. Rabbana ma halaqta hada batil. Rabbimiz Allah, sen beni Şuşu nəsəni indi bulayğına, boşqığına, barıqa getirmədin. Subhanəkə, sen bütün kimçiliklərdən pak, faqina qadəbənlər bizning cəhənnəm tamı azaplarına soqla. Şunday ayet var Ali İmran suresinde, Kur'an'da 191. ayette. Yani Allah subhanahu teala şuşu ayette bizge kuşa köklerge Jirga qararga, то есть внимательно иктибар белән карарга инде. Менә төнне без барабыз, анда йолдызларга. Йолдызлар бик матур. Күпме йолдызлар бар менә күктә, уйлап карыйк әле. Шушы матурлыкны, шушы йолдызларны кем ясады микән, кем барыкка китерде микән? Әгәр дә мин сезгә әйтсәм, менә шушы телефон үзеннән үзе барыкка килде дип. Yani detaylar o'zi jildi da baraka kelimle telefon. Onlar bir şanda bulmuyor bitindi. Kökler bilen indi zor. Ol uğraş etmişti tege mega zor şunday. Kökler ol big zor. Onu ikişige biz onu bilmiyoruz. Bizim akılga sığmıyor olay bir indi. Nindi zor kökler, köpme yıldızlar var onda. Bütün sebebini Allah Teala'na baraka gider. Üzerinden özümle şuşu yıldızlar baraka kile olmay. Üzerinden özebetini kıyaş da baraka kile olmay, yer de baraka kile olmay, ay da baraka kile olmay. Onu yasavşı var. Eli özümüzge qarık. Bizim tenimiz var, şaybet. Bizim tenimiz koyda baraka kile, yani işinde. Ana qarnında, yani içinde zavod var ekan, fabrika var. Kishi yasalatırgan. O'ylab qarayıq hali. Yani bizim akıl bilan o'ylasak mana kishilar betini dunyosida shag'ara mana zavodlarda yasay, fabrikalarda yasay. Turli fabrikalar var, turli zavodlar var. Qaysi zavodlar ina mashina shag'ara. Qaysi zavodlar itik shag'ara, tege fabrikalar indi. Amanda ona içinde тоже fabrika, тоже zavod, nese şagara, onda bola şagara. Bolanı maşina bilen şağıştırıp bulamı? Bulmay. Bolanı telefon bilen şağıştırıp bulamı kişinin? Bulmay. Kişinin her ağza öz ornunda oylap qarıyor hali. Allah Teala Kur'an'da ayta bitindi. Kişini diye, min diye en ko'rkam ravishda baraka ketirdim deydi. En ko'rkam. At-Tin surasida bor onda.
Әгәр дә без кешене хайван белән чагыштырсак, карыйк үзебезгә и хайванга. Малга инде, безнең абзарда яши торган. Аларның бездә бит инде самый күркәм агза ул баш була. И шушы башта иң күркәм агзалар. Нәрсә шушы башта нинди агзалар бар? Күз бар, колак бар, авыз бар. Самый күркәм агзалар кая? Башта, ул башта кая? Өстә. Хайваннарның башлары бер тигез, шулай бит, нәрсә белән? Тән белән бер тигез йөри. Кайсы бер хайваннарның даже башы аста да йөри. Хайваннар ашаганда авыз белән кабалар, без кул белән китерәбез ризыкны. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди кешене ди иң күркәм рәвештә баракка китердем ди. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә Коръән-и Кәримдә куша, карагыз күкләргә, карагыз җиргә ди, уйлагыз, фикерләгез ди. Кем өчен, кем ан турында уйлый, кем уйлый, фикерли белә торган, Аллаһ Тәгалә әйтә. Кем уйлый, фикерли белми шушы буенча, ул аны белми, аңламый, ул әйберне. Кеше ни өчен шушы табигатка актык игътибар бирми, уйламый, фикерләми? Чөнки дөнья машакаты зур. Иртә белән тора ул, эшкә бара ул, эшне эшли ул, киреш белән кайта ул, шулай итеп аны автоматически, шулай итеп постоянно гомер буе шулай үтә аны. Яндары Аллаһ Тәгаләнең илчесе килә, кемәле үлем фәрештә, җаны алып китә, итәге аңламады бу дөньяда ни өчен яшәде ул. Ул максатын куйды дөньяны гына. Максатын куйды йорт төзәргә, балалар алып кайтарга, машина аларга, күп итеп акча, мал, мөлкәт җыярга. Ул максат ул түгел икән, Аллаһ Тәгалә безне аны өчен баракка китермәде икән. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ама халактул джинна вал инса илля лиябудун" ди. Мин җиннәрне ди, һәм кешеләрне ди баракка китердем, ягъни гыйбадәт кылсыннар гына өчен ди. Менә Аллаһ Тәгалә безне ни өчен баракка китерде икән? Гыйбадәт өчен. Гыйбадәтнең төрләре бар. Гыйбадәтнең төре бар намаз уку. Гыйбадәтнең төре бар ураза тоту. Хош кылу, закатын түләү, садакасын бирү. Гыйбадәтнең төрләре. Ягъни Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен нинди гына гамәл кылсан син, Аллаһ ризалыгы өчен ул була гыйбадәт икән. Әгәр дә кеше беренче максатны куя икән, Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылуны түгел, үзенең нәфсен. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул Коръәндә ул ди, үзенең нәфсенә табына ди. Ул Аллаһка табынмый. Аллаһка табынмагач, бу кеше ике дөньяда да бәхетсез була икән. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, күкләргә һәм җирләргә карагыз ди, күп мәгънәдә муҗизалар табасыз ди. Әлләдин яткурун Аллаһ кайсылары ди Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр, баскан килеш, утырган килеш, яткан килеш. Ягъни психологлар әйтәләр, иш положениедә кеше баскан килеш, ул может, мәсәлән, вагаз сөйләргә, ул может дәрес бирергә. Баскан килеш, ул может бер кешене сугарга да. Аның психология бер төрле. Утырган килеш, ул гыйлем ала. Менә мәктәптә буламы, мәчеттә буламы. Яткан килеш, либо ул авырта, либо ул йокларга җыена. Менә шушы Аллаһ Тәгалә әйтә, иш положение. Баскан килеш Аллаһны искә төшерә. Утырган килеш Аллаһ Тәгаләне искә төшерә. Яткан килеш Аллаһ Тәгаләне искә төшерә. Аллаһ Тәгаләне искә төшерә сөйләп карый ала. Аллаһ Тәгаләне искә төшерү безнең күңелләребезгә рәхәтлек бирә микән? Менә без үзебезнең балаларыбыз белән, уныкларыбыз белән сөйләшкәндә тәмен табабыз, шулай бит. Кай вакытны балалар, мәсәлән, армия китә. 2 ел күрмичә торабыз, 1 ел күрмичә торабыз. Кай бер балалар сугышка китә. Шушы бала сезгә шалтырата икән. Әнием, әтием, менә мин бер атнан соң кайтам. Менә шушы сүзне ишетергә ничек безнең күңелгә рәхәт. Без аны шушы бер атнаны көтеп торабыз, әзерләнеп торабыз. Белешләр әзерлибез, кунакларны чакырырга мөмкин, анда чакырабыз. Каршы итеп алабыз, кочаклыйбыз, аны белән сөйләшергә рәхәт. Намазны шулай да без көтеп алабыз микән?
Үзебезнең балаларыбызны көтеп алган кебек, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшүне шулай дип көтеп алабызмы икән? Кызганча каршы юк, килеп чыкмый шулай. Ни өчен? Чөнки дөнья мәшәкате безнең уй белән фикер тулган. Намазда да шул. Намазда да теге дөньяны калдыра алмыйбыз. Шуның өчен безнең намазга баскач уйларыбыз чуала. Намазда тәмен таба алмыйбыз. Потому что без дөньяга табынабыз, Аллаһка түгел. Безнең һаман да дөнья. Бер шундый сахаба булган, истә түгел инде аның исеме. Кем ул сахаба, хәзер әйтәм, кем может бәлки белмидер. 7-нче гасырда Аллаһ Тәгалә бит үзенең соңгы пәйгамбәрен җибәрде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ул инде 63 яшьтә вафат булды, 63 ел яшәде дөньяда, 40 яшьтә пәйгамбәр булды. Менә бу сахабалары була, кем Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямны күрде, аңар иман китерде, һәм шушы иманда үлде. Менә бу сахаба дип атала аның исеме. Ягъни русча сподвижник була инде. Бер сахаба әйткән. Аңар аннан сораганнар, син каян дип, хәзер уйларга яраткан, үзенең уй белән әле киткән инде шулай дип. Без бит кай вакытны уйлыйбыз, уй белән китәбез, әле кайларга шулай бит. Менә бу сахаба әйткән икән, мин ди хәзер кыямәт көндә ди, уй белән. Әле берәребезнең уй белән кыямәт көндә булганыбыз бармы икән? Ул безнең киләчәк, ул булачак. Валлаһи, Аллаһ та Куранда әйтә, ул кыямәт көне булачак, ул безнең киләчәгебез. Ул турында уйларга кирәк, фикерләргә кирәк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйтте бит, ишрак теге ләззәтләрне кисүчене ишрак искә төшерегез ди. Ана соранса, ул ләззәтләрне кисүче ул әйтте үлем диде. Менә бу сахаба әйтә, хәзер мин ди кыямәт көндә ди, уйлым ничек сират күперен үтәргә ди. Нәсәү сират күпере, хәзер онытам иншалла. Хадисләрдә килә ул, Коръәндә дә, хадисләрдә дә килә, анда сират күпере җирдән җәннәткә куелган инде. Күпер астында җәһәннәм тамы кала. Кеше шушы күперне үтәсе булачак һәрбер кешегә, һәрбер кеше аны үтәчәк дип килә инде. Беркем дә калмый. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, сират күпере ди. Ул менә моннан мәсәле шәчтән дә ничкәрәк диде, кылычтан да үткенрәк диде. Уйлап карасың, ничек аны үтеп була? Аны үтәп була только үзебезнең изге гамәлләр белән генә дип килә инде. Анда курбан да булышыр дип килә хадисләрдә. Курбан чалсан Аллаһ ризалыгы өчен инде. Анда булышыр, изге гамәлләр булышыр. Кемдер шушы сират күперен үтәр яшен тизлеге белән. Кемдер шушы сират күперен үтәр үрмәләп үткәндә сират күперендә анда аста ыргаклар булыр дип, аны аска тартып торырлар. Кемдер уртасында чып китәр, тамук утына дип килә. Кемдер кичкәчәк үтәчәк аны, кичкәчәк. Шушы сират күперен кичкәчәк үткәч, әлхәмдүлилләһ әйтәр, мин шушы бәладән котылдым дип әйтер. Менә үзебезнең теге күзебезгә алдына китерик, менә бу сират күпере, менә аның алдына китереп булмый, әлбәттә, бу икенче төрле бөтенләй. Менә мәсәлән, дөньяны белән чагыштырыйк әле. Менә тау икән, ике тау. Аста теге лава кала, теге вулканнан лава була бит әле. Телевизордан күргәнез бар бит, нинди лава анда агып чыга. Менә шундый күпер, шуның күперне үтәргә кирәк икән, менә дөньяда дип әйтик инде, менә просто дөньяны алыйк без, әле ахиратны түгел. Кичкенә генә басма куялар икән, син аны үтеп кара. Монда ул басмагана түгел, кичкенә ул синең моннан да ничкәрәк, кылычтан да үткәнрәк дип килә хадистә. Шуның өчен безнең өстебездә күбрәк изгелек кылырга кирәк икән. Чтобы шушы сират күперен үткәндә. Кырыенда Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям басып торыр икән, дуга кылып торыр. Я Рабб, мала, коткар моны дип тамак утыннан дип инде. Шуның өчен кеше кыямәт көнендә кабердән чыккач, аны көтә эш имтихан. Беренчесе, гамәл дәфтәрен кайсы яктан бирәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, алдан ул яктан бирсә ди, бу җмакка керә ди. Гамәл дәфтәре, ягъни
Ике якта ике фәрештә безнең Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, бөтен әйберне язып баралар. Менә видео язган кебек, кеше бит дөньясында видео да бар. Язып бара, менә аны машинага да куялар, фиксатор шулай бит инде, авария эләксә, анда сразу перемотать карыйлар. Аллаһ Тәгаләнең дә дөньясында, теге дөньясында инде фәрештәләр куелган. Алар да бөтен нәрсәне язып баралар. Ничек язалар? Анда каләм белән язалар дип килә инде. Но Аллаһ Тәгаләнең дөньясы безнең дөньяга караганда более современный методлар. Аны чагыштырып булмый безнең методлар белән инде. Безнең дөньяда менә видеокамера язып бара, фиксировать бара. Кай вакытны камеранан да яшереп була әйберләрне. Менә бер шәһәрдә ничәдер ел элек инде ул Татарстанда 17 ел элек булган микән инде ул. Шундый бер агач мәчеттә тоже видеокамералар куйганнар инде. И ящик тора, теге садака ящиге. И несмотря на это, видеокамера карамастан умудрились акчаны урларга шуннан. И видеокамераны зафиксировать итмәгән ничектер. Менә шундый специалистлар бар икән. Менә мин просто әйтәсе килә, дөньяда кеше видеокамераны да ничектер булса да каша ала, ничектер яшенә ала, но Аллаһ Тәгаләнең теге ике фәрештәнең кашып булмый, алар бөтен язып баралар. И кыямәт көндә менә кеше вафат булгач, гамәл дәфтәре ябыла дигән, кыямәт көндә аны безгә бирәләр. Менә икенче имтихан безнең гамәлләребезне үлчәүгә куйганда дип килә инде. Әгәр дә изгелекләр булса дип әйтә Аллаһ Тәгалә, бу җмакка керә ди. Әгәр дә гунахлар булса ди, бу тамакка керә ди. Менә бу дөньяда да бар безнең үлчәүләр куелган име, кибеткә керә ва сонда банан үлчиләр, анда һәм башка нәрсәләрне үлчиләр. Кыямәт көндә дә үлчәү булачак. Ул үлчәү башкача була, икенче төрле. Ул да самый мельчайший частиц үлчәчәк. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, әгәр дә кеше бер тузан бөртегенә изелек кылса ди, ул аны күрер ди. Әгәр дә кеше бер генә тузан бөртеген начарлык кылган булса ди, ул аны күрер ди. И галимнар әйтәләр, шушы аяттан бу бик авыр куркыныч аят. Бер кичкенә генә тузан бөртеген начарлык кылсан ди, күрерсең ди, менә кем начарлык кылганы юк. Без уйлыйбыз, без изге дип. Без аны даже уйламыйбыз, фәрештәләр бөтенсен язып баралар. Теге бер хәзрәт әйтте бит әле, теге безнең авылга кайтсан ди. Исеректән сорасан ди, син гунахлымы дисән? Юк дип әйтә ди, мин бит үземне акча белән эштем дип әйтә ди. Әнәсә ул гына кеше аны белер өчен кирәк гыйлем. Дини гыйлем. Кемдер әйтә, мин инде белмәсәм дә, мин болай да рахат яшәргә. Нәрсә мин моны белергә инде? Ялгыша, потому что Аллаһ Тәгаләнең кануны куелган бу дөньяда. Гунахлар сәбәпле Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, бәла казалар килә ди. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, бәла казаларның сәбәбе ди, сезнең үзегезнең кулларыгыз ди. Шуның өчен кешенең гунахлары җыела, и раз Аллаһ Тәгалә бер бәла биреп куя. Но кемгәдер Аллаһ Тәгалә бәла каза бирмәскә дә мөмкин. Коръәндә ялгышмасам килә бугай ул, самый яман кешеләргә ди, дөньяда мин җәзаны бирмим ди. Ахиратка калдырам ди теге дөньяга. Бу дөньяда җәзаны кемгә бирә? Гунах кылган өчен. Яхшы кешеләргә. Ягъни кеше яхшы икән, Аллаһка табына икән, но гунахлар кыла. Аллаһ Тәгалә аңар бу дөньяда бирә ни өчен? Чтобы теге дөньяга шушы гунахлар белән китмәсен. Чтобы әзрәк гунахтан туктасын. То есть әзрәк гунахтан туктасын. Тәүбә кылсын. Гунахлан чистарынсын дип. Аллаһ Тәгалә каза биреп куя инде. Но теге дөньяга, кабергә или кыямәт көне китеп барса шушы гунахлар белән, ул куркыныч инде. Менә җәннәткә керер өчен төрле юллар бар. Беренчесе юл изгелек кылып.
Менә духовный положениялар бар, ягъни рухи дәрәҗәләр бар. Беренчесе дәрәҗә, рухи дәрәҗәнең ислам дәрәҗәсе. Икенче дәрәҗә иман дәрәҗәсе, рухи дәрәҗә инде бу. Өченчесе тақвалык дәрәҗәсе, Аллаһтан курку дәрәҗәсе. Һәм дүртенчесе самый зурысы ихсан дәрәҗәсе. Хәзер анатам нинди дәрәҗәләр бу. Ислам дәрәҗәсе беренче баскыч, менә хәзер без аңар мендек. Беренче баскыч. Ягъни нинди беренче баскыч? Ислам диненең баганалары бар бит инде. Беренчесе иман китерү, ла илаха илlalloh Мухаммад расулуллах дип әйтү. Намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу, закат түләү, шулай бит. Әгәр дә кеше шаһадат кылып, намаз укый башлады, ураза тота башлады, ул беренче баскычка менде. Икенче баскыч ул иман дәрәҗәсе. Иман дәрәҗәсе авырак. Аңар менеп җитәргә кирәк. Менә без ашу чыккан вакытта талашканда кыямәт көне турында уйлыйбыз микән? Бүтән әшәкелек эштәге булган тышка чыгып китә, ни өчен? Потому что әле безнең иман дәрәҗәгә менмәдек. Иман дәрәҗә ул иманның алты баганасы бар. Менә аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи ва яумил ахир. Ва кадрихи шарихи ва хайрихи шарихи мин Аллаһи тәгалә. Ягъни иманның шартлары бар. Беренчесе Аллаһка иман китерү, икенчесе Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләренә иман китерү, өченчесе Аллаһ Тәгаләнең индергән китапларына иман китерү, дүртенчесе инде пәйгамбәрләргә иман китерү, бешенчесе кыямәт көне, алтынчысы язмышка, тәкъдиргә дип әйтәбез. Ничек иман китерәбез? Аның том китаплар язганнар галимнар шул буенча. Аллаһка иман китерү, менә мондый том китаплар бар Аллаһ турында. Кем ул Аллаһ? Аның нинди исем сыйфатлары бар? Менә бөтенесе язылган инде. Менә шушы Аллаһ турында гыйлем алып, фәрештәләр турында китаплар язганнар галимнар инде. Аның турында гыйлем алып, Аллаһ Тәгалә индергән китаплар бар, аның турында гыйлем алып, пәйгамбәрләр турында өйрәнеп, ул 124 мең пәйгамбәр булган дөньяда илче Аллаһ Тәгалә җибәргән инде. Беренчесе Адәм соңгысы Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Шушы турында өйрәнеп, кыямәт көне турында тоже зур китаплар бар, аның турында өйрәнеп, язмыш турында китаплар бар. Бу зур гыйлем. Шушы гыйлемне өйрәнеп, йөрәккә беркетеп куйсан, менә шушы иман дәрәҗәсенә менгән буласың, иншаллах. Иман дәрәҗәсеннән килә уже тақвалык дәрәҗәсе, Аллаһ Тәгаләдән курку. Синең телең менә нәрсәгә тақвалыкка буйсынган синең Аллаһ Тәгаләдән куркасың син. Синең телең селкенми, Аллаһтан гына курка ул. То есть телең син ягъни гайбәтен сөйләргә курка башлыйсың. Кем гайбәтен сөйли, аны туктатасың. Ялганнарга курка башлыйсың. Безнең ялган да чыгарга мөмкин, гайбәтен дә күп ул. Гайбәт ул сөйләргә бик җиңел, потому что ул тел ул бик йомшак. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу әйтте бит инде, теге кем дие ике агызаны саклый ала дие, мин аны өчен рушат итәм дие, җмакка ул, то есть гарантирую итәм дие, җмакка керәчәк ул дие. Тел диде беренчесе, икенчесе җинси агыза диде. Әгәр шушы ике агызаны саклый алса, җмакка керә иншаллах. Тел ул шундый әйбер, ул күбрәк хатын-кызлардан гайбәт чыга инде ул. Иратлардан күп чыга. Но күбрәк мин хатын-кызлардан ишетәм инде аны. Ул аны гайбәткә дә саналмыйлар. Ул аерым дәрес инде ул гайбәт буенча инде. Гайбәт ул инде кемдер уйлый теге кеше турында ялган сөйләп дим инде. Кеше турында ялган сөйләп ялашмасам, ул яла ягу дип атала бугай. Гайбәт ул син дөресен сөйлисең кеше турында. То есть ул гайбәт дигән сүз ул гайб сүзеннән алган, ул отсутствующий, ул монда юк. Без аның турында сөйләшә башлыйбыз, аның кимчелекләрен. Ул аңа шамый бит инде. Менә без монда булмасак, безнең турында сөйләсәләр, безгә шамый бит инде ул гайбәт. Менә бу гайбәт була. Ул зур гынахка кергән әле ул.
Әгәр дә без аның турында гайбәтен сөйләсәк, аның янына барып, гафу сорарга кирәк әле. Чтобы шушы гунах бетсен өчен. Ягъни гунахлар бетсен өчен, Аллаһ Тәгалә безнең тәүбәләребезне кабул итәр өчен 3 шарт бар икән. Беренчесе гунахтан туктау, икенчесе үкенү, Аллаһтан гафу сорау, өченчесе бүтән бу гунахка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Гунахтан туктау, андары үкенү, өченчесе бүтән гунахка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Мәсәлән, кеше хамыр эчә икән. Аллаһтан гафу сорый, аны эчә һаман да. Аллаһ гафу итми, потому что шарты туры килми. Но мәсәлән, беренчесе үтәлде икән, туктады хамыр эчүдән. Аны Аллаһтан гафу сорамады. Ни өчен аны туктады? Чөнки врач әйтте, әгәр дә тагын эчсәң үләсең. Ул шушы үлемнән куркып туктады, Аллаһтан куркып түгел. Бу да тәүбә түгел. Тәүбә син Аллаһтан куркып туктарга кирәк, мен Аллаһтан гафу сорап үкенеп, үзеңнең гаебеңне танып Аллаһ каршында. И өченчесе үз-үзеңә сүз бирү, бүтән бу гунахка кайтмыйм дип. Яра беренчесе үтәлде икән, гунахтан туктадың, икенчесе үтәлде, гафу сорадың, өченчесе әле яңа ел бар. Шампанский эчәсе бар бит әле. Монсын булмый бит инде. Дусларым бар. Әле киләчәктә әле нияте бар, әзрәк чип куярга. Әле бу тәүбә түгел. Тоже шарты туры килми тәүбәнең. Син полностью киселергә тиеш шушы гунахтан инде. Но тагын 4нче бар, кеше белән бәйле. Әгәр дә син бер кешене рәнҗеттең икән, аны янына барып, аны гафу сорарга кирәк. Бер малны алдың икән, аны янына барып, малны кире кайтарга кирәк. Әҗәтем буламы, или алдымы, нәрсә буламы, любой әйберне аның белән бахилләшәргә кирәк, аның белән ризалашырга кирәк инде. Шул вакытта гына шушы гунах гафу ителә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйткән хадистә килә, мин ике кеше арасына кермим ди, алар пускай сами разбираются ди. Если не разберешься, кыямәт көндә разбираться придется. Изилкләр, ул синең намазын алып китәр, уразасын алып китәр, башка нәрсә алып китәр. Анда валюта шундый булачак. Анда рубли, долларлар булмый, анда только изилкләр генә булачак дип килә. Шуның өчен бу дөньяда бер-беребез белән бахилләшәргә, теге ризалашырга кирәк, теге дөнья киткәнче. То теге дөнья китсән соң була инде. Без бит инде бу дөньяда сынау дөньясында яшәйбез, төрле халәтләр булырга может. Шуның өчен хадисләрдә килә, 3 көн ди ашу тотарга була үзенең кардәшеңә. 3 көн дип килә инде, 3 көн әле гунах саналмый. Аны 3 көннән соң син ике кеше килешми икән, ул вакытта гунах языла инде. 1 ел буе үзенең дин кардәшең белән сөйләшмичә йөрсәң, ашу тотып, аның кабуты канын түккән кебек гунах языла. Бу хадисләрдә килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Дәвам итәбез иншаллаһ. И Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ятафаккарун фи халки самавати вал ард", алар дия күкләрне һәм җирне баракка килүендә уйлыйлар, фикерләр ди. "Раббана ма халакта хада батила", Раббыбыз Аллаһ, син шушы нәрсәләрне булай гына уйнар өчен баракка китермәдең. Син биттән кимчелекләрдән пак, мине тамам газаптан сакла дип, шундый Али-Гимран сурәсе 190-191 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә. Андары тагын аят килә: "Фалянзурил инсану иля тагамих". Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Фалянзурил инсану иля тагамих", кеше карасын ди үзенең ризыгына ди. Карык үзебезнең ризыкка. Ризык безнең состоит судан. Су белән ясыйбыз бит күп ризыкларны, аш ашыйбыз һәм башка. Су ул бик зур нимәт икән. Уйлап карыйк, хәзер су булмаса. Бернәрсә эшли алмыйбыз. Мәсәлән, кулга пычрак ләкте икән. Или мәсәлән, бол, дип әйтәбез, бол да әйбер. Ләкте икән, чүпрәк белән сөртеп кенә буламы аны? Юк шул, аны су белән юара кирәк, су белән юса сразу юлы бетә. Чүпрәк белән генә булмый шул. Ул бар кала, теге кулларга теге җайсыз булгандары, неудобно. И су өстендә менә шундый тонкий пленка бар индеме, кичкенә генә, ничкә генә. Игътибар икәнсездер индеме? Вроде бармакны тыкты, нәрсәсе бар инде аның. Ул өстендә пленка бар икән. Менә нәрсәле
сулыкларда, шундый теге русча әйтмешә озерлардамы, шундый болотисто әйберләрдә су өстендә шундый кечкенә генә ширки кебек нәрсә өстендә йөри инде. Күргәнегез бардыр инде. Батмый ничектер, өстендә йөри, су өстендә менә шулай итеп. Ширки кебек кенә инде. Бу нәрсә дип аталады, то что аны пленка бар шундый кечкенә тонкий гына инде. Ну бармакны тыктым, потом бер нәрсәсе юында имеш, шулай бит. Шушы пленка булмаса икән өстә, диңгездә корабльләр йөзә алмый дип әйтәләр. Именно шушы пленка сәбәпле тонны теге диңгездә мәсәлән корабльләр йөзә ала икән. Без суны эчәбез. Суга карагыз, су ул универсальный. Ул бит суны Аллаһ та ясамады теге шәй кебек или компот кебек. Компот кебек булса, без аннан туярык та, без аны юна да алмасыйк, кыйна да алмасыйк. Кемгәдер мор су эчәсе киләдер, кемдер компот, кемдер шәй эчәсе киләдер. Судан син универсальный, син мор шәй дә ясар, пожалуйста, хош шәй итергә, пожалуйста, мор аш пешерергә, мор милли канун белән пешерергә, пожалуйста, үләннәр. Все, что хочешь, инде Аллаһ та аны универсальный итеп ясады. Су аның шундый функция бар, ул инде парга да әйләнә. Ул инде теге буз да була, кар да була. Менә шундый функция бар, суга бирде Аллаһ Тәгалә. Кыш кына инде тоже вятка өстендә машиналар йөриләр, су өстендә дип әйтәбез. Ни сәбәпле? Чөнки ката, буз була. Андары фалянзури инсану иля тугами үзебезнең ипигә карыйк. Ипи турында уйлаганыз бармы безнең ипи? Ипи менә бер бухан ипи ул безгә бер кешегә көненә җитә, даже 2 кешегә, 3 кешегә дә җитә теге. Бүтән ризык булмаса, аның белән тамак туя. Ипи күп ул бәя тора менә кибеттә. 30 ничә сум әле ул? 30 сум. Ну, кеседә була бит инде ул тиеннәр шикелле акча алдында барды инде, кыйбат түгел бит инде. Вообще кыйбат түгел. Бай караганда инде 30 сум. Аны фаб монда Газизовның нәрсәсенә ничек килә соң инде ул ипи? Ул онны каян алар инде, аны колхозда анда үстерәләр инде, шулай бит без аны беләбез инде, иңгеннәрдә үсә анда инде колхозда. Аллаһ Тәгалә әйтсә, кая үсә, җирдә үсә. Җир өчен түләгез миңа дип әйтсә, ипинең бәясе ничә миллион булыр икән? Или яңгыр өчен түләгез дип әйтсә, яңгырсыз ипи үсмәй бит инде. Ипинең бәясе күпме булыр икән? Или кояш өчен түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе күпме булыр икән? Кояшның нуры да безгә төшә, кояшның җылысы да безгә төшә. Аның нуры да, җылысы да безгә бушка. Ул дин кафирме, мусульманмы сойлап тормый, бөтен кешегә килә Аллаһтан рәхмәте. Иман китердеме син Аллаһка, юкмы, независимо син, ул бөтен кешегә бу дөньяда килә Аллаһтан рәхмәте. Менә без отопление өчен түлибез. Җылылык бирә бит инде отопление. Түләмәсән, өзәләр дә куялар. Менә бу освещение өчен түлибез, электричество өчен өзәләр дә куялар. Ничә ай түләмәсән. Аллаһ Тәгаләнең еллар буе, Аллаһ Тәгаләнең җылысы да төшә. Аллаһ Тәгаләнең кояшы инде. Аллаһ Тәгаләнең кояштан нуры да чыга. Ул безгә бушка. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтсә, түләгез дип әйтсә, ипинең бәясе күп булыр икән, уйлап карый алымны. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә бит Коръәндә: "Фалянзури инсану иля тугами". Кеше карасын ди үзенең ризыгына ди. Әннә сабабнал ма'a сабба. Без мул итеп яңгырлар яудырабыз ди. Яңгыр яуганда синергә кирәк. Туйдырды инде бу яңгыр дип әйтергә ярамый, син Аллаһ Тәгалә риза түгел дигән сүз. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадистә дә килә, җилне дә сүкмәгез дип әйтә. Җил бит инде Аллаһка буйсына. Теге даже совет заманында да, даже мәктәптә укыганда истәем, у природы нет плохой погоды дигән, всякая погода благодать дип әйтелә иде бит инде. Погоданы Аллаһ Тәгалә бирә аны. Шуның өчен погоданы сүгәргә ярамый, бөтен погодада сөенергә кирәк, алхамдка итеп алырга кирәк. Безгә ул теге файдалымы, юкмы? Теге помидорларны утырттык бит инде. Даже теге нәрсәле? Теплицага да, даже онда да үлеп беттеләр инде. Алхамдулилlah. Аллаһ шушы язган инде.
Бар, сиңа килгән ризык бар, килер ул иншалла. Бу помидор булмаса, икенчесен утыртасың. Иншалла. Аның өчен сиңа савабы да булыр, әгәр дә аңар түссәң инде, Аллаһ Тәгаләгә риза булсаң инде иншалла. Аллаһ Тәгалә әйтә, мул итеп яңгыр яудырабыз. Яңгыр яуган вакытында дуга кылырга кирәк. Аллаһтан сора ки, дуа кабул була. Яңгыр яуамы, андары бу кар яуамы. Кар яуганда ул теге миңа үземә белем кемгәдер күңелгә рәхәт. Теге кышкыны шулай итеп матур итеп ява, әкрен күңелгә рәхәт булып китә, теге күңелне тынычландыра. Менә бу әйберләрне күрә белергә кирәк бит инде. Яңгыр яуганда да нәкъ шулай ук ул бит инде Аллаһ Тәгаләнең килгән бер теге мәсәле мул әйбер инде теге шундый. Яңгыр яумаса нәрсә булыр яндары? Узган елны теге корылык булды бит инде. Яңгыр әз булды. Җәй көне шулай бит. Без бабайлар белән теге җомгадан соң толи 2 мәртәбә, толи 3 мәртәбә дуга сорарга чыктык инде. Истисқа намазын укыдык. Мәчеттән ерак түгел, шунда гына өйрәтән инде. Яңгыр вроде аннан соң булмады дип беләм мин, белмим асын. Андары кышкыны күп итеп кар яуды. Мин бабайларга әйттем, менә бит безнең дуаларыбыз кабул булды. Аллаһ Тәгалә әҗәлен, то есть дуганың әҗәлен бараның инде. Җавап бирде кышкыны. Кышкыны безгә менә күп кар яуды, әлхәмдүлилләh. Шуның өчен сөенергә кирәк. Это не означает, что син дуга сорыйсың, сиңа сразу сиңа Аллаһ та җавап бирергә тиеш дип инде. Дуганың аның үзенә вакыты бар. Аның сабырлык күрсәтергә кирәк аңар инде. Анда Аллаһ та әйтә: "Сумма шақақнал арда шаққа." Без ди җирне ярдык ди, ягъни җирне ярдык дигән сүз аннан теге шәшәбез бит әле җиргә, әйберләр инде теге. Яны җирне ярып чыга. Ярып чыга менә шушындай орлык. Бер хәзрәт бу варазында сөйләде, шушы орлык ди нинди давление белән чыга, 400 атмосфер дип әйтә. Менә безнең су килә бит инде ана давление белән. Анда 2 атмосфер, 3 атмосфер, 4 атмосфер. Бу 400 атмосфер белән чыга. Шуның өчен ул асфальтны тишеп чыга, ташларны тишеп чыга, потому что зур давление белән чыга икән. Анда же давлениесен үлчәгәннәр менә. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, без җирне ярабыз ди, аннан чыга менә бу. Аллаһ та без аны Аллаһ та үстерә бит инде, без аны шәшәбез генә. Андары карык үзебезнең тагын ризыкка бал. Мин үзем умартачы булгач, аның турында әзрәк сөйли алам, иншалла мәгълүмат бирә алам. Бер умартачы әйтмешли, кышкыны ди, кортлар 20 мең булып кирип китә. На зимовку инде. Юк, ялгышмасам, кыштан чыга 20 мең булып. Җәй көне 80 меңгә хәтле җитә бер ояда. Менә бу Малмыжда күпме халык яши? 9 мең бармы? Юк, 7 мең. Бу 80 мең бер оя эчендә яши. Уйлап карагыз, бер оя эчендә 80 мең халык түгел, корт инде дип әйтәбез. Менә Малмыжда бар глава дип әйтәбез инде. Бар низамнары бар. Бар полицейскийлар куелган инде. Һәр бер кеше үзенең вазифасын үти монда белә индеме? Бу кеше, потому что кеше ул кичнәнән үк мәктәпкә барган, 10 ел анда гыйлем алган, университетта укыган, гыйлем алып инде ул акыллы. Кортлар алар укымаган бит бер каяда. Алар безнең кебек университетта укымаган бит. Алар белән бит әле идара итәсе бар анда эштә. Аларның içində хаос юк бер нинди. Шулай бит һәр бер корт үзенең вазифасын белә. Уйлап карый әле. Каян тумыштан ук белә, кем аңар салган? Корт бит андай акылы юк аның безнеке кебек. Аллаһ аңар салган внушение ясаган аңар. Тумыштан ук белә үзенең вазифасын нәрсә эшләргә. Беренче инде ул тугач, дөньяга чыккач инде оя эчендә анда ярдәмчеләр булып эшләп йөри анда. Я теге кичкенә серкәләргә анда теге ризык биреп тора анда. Корт бүленә инде 3кә. Аларның бар ана корты, ата кортлары бар, һәм рабочий кортлар бар инде. Именно бу эшли торган рабочий кортлар ул женского рода дип атала инде. Но алар бесплатный.
Алар бала алып кайта алмый. Кем бала алып кайта? Матка алып кайта инде. И бер китапта язылган, ул матка көненә 2000 бала алып кайтала. Үзенең гомерендә 2 миллион баланы алып кайтала дип килә. Кем тагын шул хәтле алып кайтала баланы? Без 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 алып кайталабыз. Ул 2 миллионга хәтле алып кайтала. И аларның, кортларның үзенең сакчылары бар. Шит уядан анда кертмиләр. Беләләр бер-берсен инде. Корт 35 көн яши. Рабочий корт яши 35 көн. Который теге җәй көн яшиләр инде. Кыш көне алар 7 ай тирәсе яши инде. Зимовка керә торган инде. 35 көн эчендә нәрсәгә эшли ала ул? Вот эшли. Алар кебек без эшләсәк, нәрсә булыр икән менә? Алар бик теге тырыш. Бик каты тырышалар алар. Кем өчен тырышалар? Безнең өчен тырышалар. Аллаһ Тәгалә аларга внушение ясады, алар алып кайтара нектар. Нектар алып кайта, ул бал алып кайтмый әле. Ул әле бал алып кайтмый, алып кайта нектар алып кайта дигәннән инде. Нектар алып кайта. Мин аны теге бер умартачыдан, теге дискадан тыңладым инде, видеодан. Шул умартачы специалист инде, ул алып кайта нектар, тапшырак икенче кортка. Ул кортның 2 ашказаны бар икән. Беренчесе үзенеке, беренчесе бал ясый торган. Ул аны йота, ашказаны аткыл үткәрә, икере авыздан чыгара. Тапшыра икенче кортка. Икенче кортка дип әйтәбез. Ул нәкъ шулай йота, шушы нектарны эштән алып чыгара. Шулай 100-150 корт үткәч кенә бал була икән. Biz балашыбыз, biz үлебез җиңелгә безгә килде дип, юк, җиңелгә килмей ул. Шуның өчен балны бирәк, любой берне инде бу балны бирәк тә исраф итәргә ярамый. Бер тамчы да ничек ишеп алып кайталар алар кичкенә кортлар. Андары бер хәзрәт тоже вагызда сөйли. Бер вакыт ди урманга чыктым ди. Анда җиләк җыярга чыккан бул, или гөмбә җыяргамы истә түгел инде. Бер китабында яза инде ул үзе. Карасам ди, анда умартачы. Битлек кигән ди, ана кортлары бар, анда умарталар инде. Пенсия яшендәге бер бабай инде. Бу хәзрәт булган инде, хәзрәт янына килгән дә умартачы янына. Әйтә, кара әле ди, бу бит инде кортлар синеке түгел бит. Кара әле сиңа Аллаһ та күпме ризык сиңа бирде, күпме ниъмәт бирде шушы кортлар, күпме теге баллар син анда. Тегесе умартачы ашу чыкты ди, кызарды ди, кабарды ди. Миңа беркем дә бирмәде ди. Ни Аллаһ та бирмәде, ни мулла бирмәде ди. Типа имеш анда теге капчыгын булай тот, сиңа күктән ягар шикелле әйткән булган инде бу. Типа сиңа булай тот та сиңа килер дип инде. Хәзрәт инде эштән уйладым ди, моның белән инде пока бесполезно спорить итәргә. Әзрәк вакыт кирәк, тынычлансын дип уйладым инде дип. Иштән Аллаһтан дуга сорадым, я Рабб, мала шушы адашкан бәндәгә миңа ярдәм ит инде дип аңар аңлатырга. Менә берәр кешегә дәгъват ясаганда или дингә өндәгәндә Аллаһтан беренче дуга сорарга кирәк. Ярдәмне сорарга кирәк, чтобы Аллаһ та ярдәм бирсен безгә, Аллаһны динне аңлатырга инде. Андары берничә минут үткәч, хәзрәт әйтә, "Кар сөйләсәм буламы?" дип. "Ярар, ни сөйлә инде хәзер" дип әйтә ди. Тынычланды инде бу умартачы. Андары шушы хәзрәт әйтә, "Менә кортларның ди канатлары бар. Канатлар канатсыз оча алмый бит ул. Канатларны син ясадыңмы сонда?" "Юк, мин түгел" ди. Андары аларга гыйлем кирәк. Гыйлемсез алар барып кире юлны таба алмыйлар, гыйлем кирәк. Син бөтен кортларны чыгарып, парталарга утыртып, гыйлем бирдеңме әле дип сорап бирдем ди. "Юк" ди. Андары бал булсын өчен инде, шушы нектар булсын өчен чәчәкләр кирәк. Чәчәкләрне син үстерәсеңме сонда? "Мин түгел" ди. Чәчәкләр үссен өчен ди, кояш кирәк, кояш син ясадыңмы сонда? "Мин түгел" ди. "Яңгыр кирәк, яңгырны син яудырасыңмы сонда? "Мин түгел" ди. Андары җил арасында үтәргә кирәк.
Җилне син җибәрәсең, монысыны мин түгел ди. Шушы умартачының башы ялып ди, аска төште ди. Үзенең хатасын аңлап инде. Менә без уйлыйбыз, мин булдырам дип, менә кая син булдырасың? Аллаһ Тәгалә сиңа бирмәсә, син бернәрсә булдыра алмыйсың. Яндары шушы кортлар инде бал җыйганда, алар 17,000 корт, 300 грамм бал, бит инде 300 грамм бал алабыз. Безнең 300 грамм бал инде менә бу теге, мәсәле, савытта тора инде теге, чәй эчкәндә. Шунда тора примерно 300 грамм бал дип әйтәбез. Шушы 300 грамм бал җыяр өчен 17,000 корт 10 миллион чәчәктән җыя. Менә бу Аллаһ Тәгалә бирмәсә, бернәрсә булмый бит инде. Бу Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә инде. Бүгенгә җитәр дип уйлыйм инде мин, иншаллаһ. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Амин.